Минзәлә районының Түбән Тәкермән авылында яшәүче Шакировлар гаиләсендә без. 75 яшьлек Хәбир апа менә инде 15 ел күрми. Күзләре начар күрә башлауга ук Чаллыда яшәүче кызы Айгөл әнисе янына туган авылына гаиләсе белән күченеп кайта. Үзе авылда фельдшер булып эшли, ире Ирек Чаллыга барып хезмәт итә. Бу авылда да кызганыч ирләргә эш юк. Зур кызлары Гүзәл Казанда укый. 44 яшендә Айгөл тагын бер кыз алып кайта. 2 яшьлек Лилияна Ильяме. Йортка әни хуҗа, Лилияна барыбызны да биетә дип көлә Айгөл. Әби белән онык икесе бер галәм. Лилияна яраткан әбисеннән башка йокларга да ятмый. Айгөл абыйлары Идрис һәм Булат ярдәмен тоеп яши. Балаларын ялгыз гына тәрбияләп үстергән Хәбирә апа аларны бер йодрык булырга өйрәткән. Үрнәк гаиләнең сере дә татулыкта ди ул.